Армысыз, эфирда Татарстанның күнге күншығыш хабарлары, студияда Резиде Шамсулина. Бүгінгі программада Қорқыныш күпер, Урсалы микрорайонда яшәүчеләр күпер фажиганың төп сәбәбе булырга мөмкин дип борчылалар. Әлмәтлеләргә булачак перинаталь үзәкнең беренче эскизларын күрсәттеләр. Алар белән Казан архитекторы уртаклашты. Иске Писмен авылыннан 14 яшьлек яшүсмер янгын вакытында пенсионерны коткара. Шуннан соң кире кайтып, хатын-кызның документларын таба һәм аларны алып чыга. Балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр һәм башлангыч сыйныф укучылары йөри торган күпер фаҗиганың төп сәбәбе булырга мөмкин. Урсалы микрорайонда яшәүчеләр куркуларын белдерәләр. Алар күпернең такталары һәм коймалары тузуына зарлана. Күпернең бийеклеге 3 метр, аста кычыткан, башка үләннәр һәм су. Бала ягылган очракта җитди җәрәхәтләр алырга мөмкин. Такталар булган урында ныгытмасы гына калган. Урсалы микрорайонда яшәүчеләр күперне ремонтлауны сорыйлар. Әлеге сорау белән без район башлыгының матбугат хезмәтенә мөрәҗәгать иттек. Алар сорауны җаваплы хезмәтләргә җибәргәннәр. Алдагы чыгарылышларда бу темага әйләнеп кайтырбыз. Әлмәтләрне урманның үтә күренмәле булуы куркыта. Бу ефәк күбәләгенең үрчү сезоны белән бәйле. Ләкин урманчылар борчылыр өчен сәбәп юк диләр. Шәһәр халкы социаль челтәрләрдә ялангач агачларның һәм аларда күп санлы кортларның фотосурәтләрен урнаштырган иде. Бу бөҗәкләр 300-гә кадәр яфраклы үсемлек төрен ашый. 2023 елда ефәк күбәләге белән көрәшү өчен 240 гектар урман эшкәртелде. Әлмәт урманчылыгы җитәкчесе Рөстәм Гатин әлеге бөҗәк урманнарга куркыныч тудырмый дип ышандырды. 2024 елда белгечләр бөҗәкләргә каршы көрәшнең алга таба чараларын билгеләү өчен мониторинг алып барачак. Әлмәтлеләргә булачак перинаталь үзәкнең беренче эскизларын күрсәттеләр. Алар белән Казан архитекторы Елена Вәлиева уртаклашты. Бинаның билбавы яңа туган баланы өйгә чыгарганда бәйли торган тасмага сылтама. Шулай ук бинаны ләкләкләр төшерелгән панельләр бизи. Соңрак архитектор пост урнаштыра. Анда бу әлегә идея гына дип ассызыклый. Перинаталь үзәкнең нинди булачагы соңрак билгеле булачак. Автор шулай ук учреждениенең сыйфатлы булуы һәм вакытында ярдәм күрсәтүе бинаның тышкы кыяфәтенә караганда мөһимрәк ди. Элегрәк матбугат чаралары шәһәрдә төзелеш өчен майданчык әзерли башлаганнар дип хәбәр иткән иде. Юл хәрәкәте иминлеген арттыру өчен 4 июльдән Шевченко һәм Зифа Балакина урамнары киселешендә хәрәкәт оештыруга үзгәрешләр кертелде. Зифа Балакина урамы буенча Шевченко урамы ягына барганда сул якка борылу тыелачак. Шулай ук Шевченко урамыннан Зифа Балакина урамына Изаил Зарипов проспекты ягыннан сул якка борылу тыела. Үзгәрешләр җәяүлеләргә дә кагыла. Шевченко урамын гадәти урында кишеп булмаячак. Яңа җәяүлеләр кишүе Галиев урамына якынрак барлыкка киләчәк. Әлмәттә сукбаетләрне тотачаклар. Җаваплы хезмәт 6 июльдә шимбә көнне эшләячәк. Тотучылар кулына теләсә кайсы эт эләгергә мөмкин. Шуңа күрә йорт хайваннарын бу көнне үзләрен генә урамга чыгармаска зарур. Хуҗасыз хайваннарны тоту өчен 37-55-39 телефоны номеры буенча хәбәр итәргә мөмкин. Мөрәҗәгать иткәндә этнең кайда булуын, аның билгеләрен һәм тотуда ярдәм итәчәк башка мәгълүматны күрсәтергә кирәк. Сөенечле хәбәр. Шарлавыклы буалардагы Аккышлар гаиләсе 2 бала чыгарган. Халыкка бу вакыйга бик ошый. Монда даими йөрүчеләр дә, беренче тапкыр килүчеләр дә бәхетле гаиләне телефоннарга төшермичә калмыйлар. Ярты ел эчендә Әлмәттә 120 янгын булган. Утта 3 кеше хәлак була, 9 кеше зыян күрә. Бу җирле янгын сөндерүчеләр статистикасы. Белгечләр 2023 елның беренче ярты еллыгы белән чагыштырганда янгыннарның гомуми саны кимүен билгели. Әмма шул ук вакытта җәрәхәтләнүчеләр һәм үлүчеләр саны арткан. Быел яңа ел каникуллары фаҗигаларның исәбен ачты. Гыйнвар башында иртә таңнан Тайсуган авылында бер йорт янды. В результате пожара Янгын нәтиҗәсендә 1990 елда туган ир-ат хәлак булды, 1991 елда туганы зыян күрде. Эчке бүлмәләрнең агач бүлгеләре, түшәм япмалары һәм 64 квадрат метр майдандагы бүрәнә йорт түбәсенең бер өлеше янып бетте. Ел башыннан Әлмәт районында барлыгы 120 янгын булган. 2023 елның беренче ярты еллыгында гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре 2 кеше хәлак булган һәм 2 кеше зыян күргән 196 янгынны теркәгән. Май Әлмәт янгын сөндерүчеләре өчен иң кайнар ай булып чыкты. Аңа 2 үлем очрагы туры килә. 18 майда 8 март урамындагы 4А йортында балкон яна. Фатир хуҗабикәсе зыян күрә.
23 майда Урсалы микрорайонда шәхси торак йортта янгын чыгып, 1959 елда туган ир-ат һәлак булды. Бүтән майданда торак йортның түбәсе һәм верандасы янып беткән. Аш һәм зал бүлмәсе зыян күргән, йокы бүлмәсе ысланган. Әлмәт янгын күзәтчелеге мәгълүматлары буенча янгыннарның иң еш очрый торган сәбәбе ут белән саксыз эш итү. Тәмәке тарту белән бәйле саксызлыклар да бар. Икенче иң популяр фактор электр һәм электр җиһазлары белән бәйле. Янгын сөндерүчеләр янгыннан турында гражданнарга 01, 101 һәм 112 номерына шалтыратып хәбәр итәргә киңәш итә. Иске Писмән авылыннан 14 яшьлек яшүсмер янгын вакытында пенсионерны коткара. Бу хәл төнле була. Егет ике хуҗага бүленгән бер катлы йортның күрше канатында була. Төн уртасында хатын-кыз ярдәм сорап кычкыра башлый. Яшүсмер уттан курыкмыйча күршесен янган йорттан чыгара. Шуннан соң кайтып пенсионер хатынның документларын таба һәм аларны алып чыга. Шул вакытта егетнең кече абыйсы коткаручыларны чакырган. Бөгелмә районында 122 эт тешләү очрагы теркәлгән. Хайваннар куркыныч котыру авыруын ташучы булып торалар. Кешегә аны сугба этләр генә түгел, ә йорт этләре дә юктыра ала. Инфекцияны булдырмас өчен хуҗалар йорт хайваннарын тоту кагыйдәләрен үтәргә тиеш. Этләр ветеринария станциясында теркәлергә һәм ел сайын котыру авыруына каршы вакцинацияләү узарга тиеш. Әгәр дә инде сезне эт тешләгән булса, Роспотребнадзор белгечләре яраның кырыйларын башта сабын эремәсе, аннары су, водород перекисе, аннан соң йод белән эшкәртергә киңәш итә. Аннары кичекмәстән табибларга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.